Әссәләмү алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Баршагызга Аллаһның сәламе һәм рәхмәте булсын, рәхимлеге булсын. Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун". Эй иман китергәннәр, ди, куркыгыз Аллаһтан, ди, хак курку белән һәм мөселман булган хәлләрегездә генә вафат булыгыз, ди. Я әйюһән-насу иттаку раббакумуллази халакакум мин нафсин вахида وخلق منها زوجها وبث منها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. Эй кешеләр, ди, куркыгыз Раббыгыздан, ди, ул сезне бар итте, ди, бер җаннан, ди, һәм бар итте ул җаннан, ди, пар бар итте, ди, һәм шушы ике пардан чыгарды күп ирләр һәм хатыннар, ди. Куркыгыз Аллаһтан, Аның исеме белән хез, Аның исеме белән сез мәрхәмәтлек сорыйсыз, ди. Хаклыкта, ди, Аллаһ сезне күзәтүчедер, ди. Йә әйюһәлләзинә әмәнүттакуллаһ вә кулү каулән сәдидән юслих ләкүм әгъмаләкүм вә ягъфир ләкүм зунубакум. Вә мән ютигиллаһ вә расуләһу фәкад фаза фаузан газыйма. Эй иман китергәннәр, ди, куркыгыз Аллаһтан һәм дөрес сүз генә сүләгез. Шушы очракта ул сезнең гамәлләрегезне яхшыртыр, гөнаһларыгызны ярлыкар. Һәм кем Аллаһ белән аның илчен, илчесенә буйсынган булса, шул бик зур уңышка ирешкән булыр, ди. Шулай ук Фә инна астакал хадиси китабуллаһ. Иң дөрес сүз ул Аллаһ сүзе. Ва хайрул хади хади Мухаммадин саллаллаһу алейхи ва саллям. Иң дөрес тугры юл ул Мухаммад алейхиссәламның юлы, саллаллаһу алейхи ва саллям юлы. Ва шаррул умури мухдасатуха. Һәм иң яман эшләр ул яңалык, яңалык кертү дингә, яңалык яңалык уйлап чыгарган эшләр. Чөнки һәр э, куллю мухдасатин бид'a, чөнки һәр яңалык ул ул адашу һәм ул һәр адашу утта. Куллю бидгатин далаля ва куллю бидгатин финнар. Шулай ук үткән хөтбәбезне без шәһадәт кәлимәсе турында э, башладык һәм бүген дәвамлап шушы э, мәгънәсен дәлилләр нигезендә тамамлап куябыз. Коръәни Кәримдә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Шаһидаллаһу аннаху ла илаһа илля хуа вал малаикату ва улул илми каиман бил кист, ла илаһа илля хуал азизул хаким" ди. Шәһадәт кылды Аллаһ ди һәм аның шәһадәт кылды Аллаһ ди нәрсә дип? Аннаху ла илаһа илля ху. Анардан башка һичбер илаһ, гыйбадәткә лаеклы илаһ юк дип икәнлегенә, зат юк, юк дип икәнлегенә һәм шушы шәһадәт әйтте кем дип тагын аның ди фәрештәләре һәм улул илм, иман э, әхл гыйлемнәре дә шушы шәһадәтне шәһадәт әйттеләр ди. Шәһадәт әйтү ул без әйттек ул э, йөрәк белән ышану, тел белән әйтү. Шулай бит инде. Аның ышану һәм тел белән әйтү, аның шартлары булып тора. Һәм инкар итмәү. Каймен бил кыст һәм Аллаһ субхана тәгалә ул гына гаделлекне саклый ди. Ла илаһа илля ху әпәт килә. Шушы аят, аятта ук шушы шәһадәтнең кәлимәсе килә. Ла илаһа илля ху. Анардан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Хувал азизул хаким һәм ул ди газиз, бөекле һәм хаким ин хикмәтле ди. Үзен әйтә. Ягъни бу аятта безгә шушы шәһадәткә дәлил булып тора. Һәм әйттек, ла илаһа илляллаһ, Мухаммад Расулуллаһ, шушы сүзне генә кеше әйткәч, нәрсәкә мусульман булып исәпләнә. Мусульман булып исәпләнә. Һәм ла илаһа илляллаһ беренче шушы ние бүләге дип әйтәбез, ул ике шәһадәт булып исәпләнә, ике җөмлә. Ла илаһа илляллаһ һәм Мухаммад Расулуллаһ икенче, икенче җөмлә. Ла илаһа илляллаһ дигән сүз, ла илаһа, ягъни бернинди дә гыйбадәткә, бернинди илаһ юк, гыйбадәткә лаеклы. Бернинди илаһ юк, гыйбадәткә лаеклы. Ягъни илаһлар алар күп кеше уйлап чыгарган, әмма лаеклы лаеклыгы лаеклысы бер берәү берәү дә юк. Илляллаһ Аллаһтан башка. Менә шушы э, мәгънәсе була. Мухаммад Расулулла, ягъни Мухаммад аның илчесе һәм колы икәнлегенә әйтәбез инде. Аның турында да әйтеп кителер. Э, шулай ук э, дәлил булып тора монда Ибраһим алейхиссәлам э, турында кысса, Аллаһ субхана ва тааля турында Ибраһим галәйһиссәлам турында әйтелә. Ибраһим галәйһиссәлам кем ул? Ул да булды илче, ул да булды пәйгамбәр. Һәм аның кавымы без беләбез, Аллаһка тиңдәш кылып сыннарга, потларга табынып яшәделәр һәм хәтта үзенең атасы да сыннар, потлар агачтан ясап, ясап сатадыр. Ва из кале Ибраһим, ва из кале Ибраһиму ли абихи ва каумихи иннани бараун мимма та'будун илля аллази фатарани. Әйт, менә һәм әйтте Ибраһим ди, үзенең атасына ди, һәм үзенең кавымына ди, минем ди бернинди катнашуым юк ди сез гыйбадәт кылганга ди. Ягъни мин сез кылган ниләргә, илаһларга, шушы потларга бернинди гыйбадәт, шушы сезнең ширкларыгызга, мөшрикләре, мөшриклегегезгә бернинди катнашуым юк ди. Илля аллази фатарани. Әмма мине бар иткәннән башка ди. Ягъни миннән бар иткәннән башка, менә шу илляллаһ була. Тегесе ля илаһ, ягъни минем катнашуым юк ди. Сезнең гыйбадәт кылган сыннарга ди. Илляллаһ, ягъни Аллаһтан башка исбат итә. Беренче яктан инкар итә, һәм икенче яктан исбат итә. Менә илляллаһ, ягъни мине мине бар иткәннән башка ди. Ягъни Аллаһтан башка мин бер әбергә дә гыйбадәт кылмыйм дигән сүз. Ибраһим галәйһиссәлам сүзен сүзләрендә. Фа иннаху саяһдин. Һәм хаклыкта ул ди мине ди дөрес юл белән алып бара ди. Ваҗәгална калиматан бакыятан фи гакыйбатихи ләгалләкум ярҗигун. Һәм эшләдек ди бу сүзне ди, шушы кәлимәне ди, бакыятан. Бакый ничек әйтәбез? Васыять итеп калдырдык ди шушы сүзне ди. Үзеннән булачак кавымнарга да. Ләгалләхум ярҗигун. Бәлки алар ди тугры юлга кайтырлар ди, ягъни тиңдәш кылудан сакланып, бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырлар, ди. Һәм Ибраһим галәйһиссәлам турында әйтелә, э, Ханиф дип әйтелә. Ханиф дип менә без әйтәбез, менә Ханиф дигән исем дә бар кешедә. Аның мәгънәсе нәрсә килә тора, ул кем менә шушы ширк кылудан башын тартты, борылды ширк кылудан һәм таухид ягына башын борды. Ягъни бер Аллаһка гына ягына башын борды. Ягъни ширкка аның катнашы юк һәм ул только һичбер Аллаһка гына гыйбадәт кылучы хәниф дип исәпләнә бездә. Һәм тулы мәгънә шушы шәһадәтнең була нинди? Аллаһтан башка Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер илаһи зат юк. Менә шушы була. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер илаһи зат юк. Менә безнең шушы татар телендә күп китаплар языла, шулай бит, тәрҗемә кылына, әмма шушы тәрҗемәләрдә дә хаталар күренә. Кызганычка каршы. Мәсәлән, Лә илаһә илляллаһны Аллаһтан башка илаһ юк дип тәрҗемә кылалар. Әгәр дә без әйтсәк, Аллаһтан башка илаһ юк дигән сүз, кеше әйтергә мөмкин, ничек инде син шулай дип әйтәсең? Илаһлар бар, бар илаһлар, кеше уйлап чыгарган илаһлар бар. Һәм менә шушы Аллаһтан башка илаһ юк дигән сүз ул нәрсәкәй үзенә мәгънәсен лә илаһ илля шушы дөрес дөрес именно тирән мәгънәне үзенә алмый. Именно шушы нәрсәкәй әйтергә тиешбез, лаеклысы юк дип әйтергә тиешбез, лаеклысы юк дип. Һәм кемдер әйтергә мөмкин, Лә илаһ илляллаһның мәгънәсе Аллаһтан башка Раббыбыз юк дип. Аллаһтан башка Раббыбыз юк, ничек була ул? Ягъни Аллаһтан башка безне бар итүче юк дигән мәгънәдә килергә мөмкин. Лә Робби илляллаһ, лә Робба илляллаһ була. Әмма без беләбез, үткән хөтбәләрдә моны бу Аллаһ мөшрикләр дә бу бу нине мәгънәне аңладылар, шулай бит инде. Алар да Аллаһның Раббысын алар таныдылар. Һәм бу да дөрес түгел. Бу да дөрес түгел. Хәтта, әлбәттә, илаһ дигән сүзгә шушы Раббылык та кергән, әмма нәрсәкә ул тулыча мәгънәне үзенә алмый. Мухаммад Расулулла турында Аллаһ субхана ва тааля әйтә, ләкад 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 җаакум расулун мин анфусикум азизун алейхи ма аниттум харисун алейкум бил муъминина рауфур рахим ди. Килде сезгә илче ди, үзегезнең арагыздан, ягъни үзегезнең халыкыгыздан ди, гарәпләр арасыннан ди. Газизун алейхи авыр анарга ди, сез сезнең хәсрәттә булуыгыз анарга авыр ди. Бил муъминина рауфур рахим ди. Ул сезнең өчен тырыша, ди. Мөэминнәргә карата ул шәфкатьле һәм мәрхәмәтле, ди. Менә шәфкатьле һәм мәрхәмәтле. Менә без бит инде әйтәбез, менә, мәсәлән, табиб кеше бар, шулай бит инде, табиб кеше бар, врач дип әйтәбез инде. Әмма шәфкать туташы дигән дә бар, шулай бит инде, медсестра. Медсестра. Менә шушы шәфкать туташы, шәфкать дигән сүз ул нәрсә менә кеше әгәр дә берәрсе бер нәрсә белән берәй чир белән булсамы, страда итә дип әйтәбез инде. Менә хәсрәтләнә. Менә Аллаһ субхана тәгалә тагын да шу пәйгамбәр, ягъни пәйгамбәр саллаллаһу шушы тагын да нәрсәки шәфкатьле шушы һәр кеше нинди генә кеше бу дөньяда булмасын, уебызга килмәсен, пәйгамбәребез алейхиссәлам кешеләр арасында иң шәфкатьлесе ул булды. Иң шәфкатьлесе ул булды. Ягъни сострадательный. Бу Тәүбә сүрәсендә 122 нче аятында әйтә. Монда безгә нәрсәкәй булып тора, файда мәгълүм, ләкад җаакум расулун, сезгә килде илче ди. Мин анфусикум, сездән ди. Ягъни илче дигән сүз нәрсәкәй була ул? Менә бездә бар ике әбер бит. Расул бар һәм нәби бар. Расул дип тә әйтәбез, менә Мухаммад расул дип әйтәбез бит инде, Мухаммад нәби дип әйтәбез. Расул ул илче дип тәрҗемә ителә. Ә нәби дигән сүз ул пигамбәр дип исәпләнә. Ни аерма боларның? Бездә шундый кагыйдә бар, һәр Расул ул илче, әй, һәр, һәр илче ул пигамбәр дә. Әмма инде пигамбәр ул нәрсәкәй ул ничек дип, һәр пигамбәр дә илче түгел. Һәр пигамбәр дә илче түгел. Әмма һәр һәр илче ул пигамбәр. Ничек була ул? Э, пигамбәрләр Расулның алан дәрәҗәләре биегрәк. Ни яктан? Пигамбәрләр алар килделәр үз халыкына, үзләре белән риза булган халыкларга килделәр. Аларның халыклары Аллаһтан башка беркемгә дә гыйбадәт кылмадылар, шулай бит инде, мөэмин мөселманнар булып яшәделәр һәм алар шушы булган шәригатьне секе тагын да ныгытып торырга, искә төшерергә килделәр. Хәтта кайсы берсенә Аллаһка чакыруга әмер булды Аллаһтан һәм кайсы берләренә сек әмер дә булмады. Ягъни шушы халыкта яшәргә кушылды. Әмма илчеләр кемнәргә килделәр? Илчеләр алар килделәр кавымнарга, алар белән риза булмаган, мөшриклек хәлендә, күферлек булган хәлдә килгән кавымнарга килделәр. Мәсәлән, кемнең генә тормышын карамасак, шулай Нух галәйһиссәламнекен карасак, Гайсә галәйһиссәламнең тормышын карасак, Ибраһим галәйһиссәлам әле әйтелде, шулай бит, карасак, алар нәрсәки үзләре белән риза булмаган халыкка килделәр. Хәтта Мухаммад алейһиссәлам да нәрсәгә килде гарәпләргә? Мөшрик булган гарәпләргә килде. Мөшрик булган гарәпләргә килде. Хәтта инде Гайсә алейһиссәлам без беләбез ул ничек ул Гайсә галәйһиссәлам турында вафат булды дип әйтергә ярамый, чөнки Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аны тере итеп бу дөньяга китерде һәм тере итеп бу дөньядан алып китте. Гайсә галәйһиссәлам кайта. Кыямәт көненең бер билгесе Гайсә галәйһиссәлам кайта һәм үзенең ул да нәрсәкәй шушы нәрсәкәй булачак. Әпәт именно төзәтү сәбәбе белән килә. Шулай бит инде. Даджал, Даджалны нитергә, ничек дип әйтәм татарча, һәлак итергә килә. Аллаһның ризалыгы белән. Мөхәммәд Расулулланың дүрт ние бар, рукуны бар. Безнең Мөхәммәд Расулулла дөрес булсын өчен. Беренчедән, ул барча әйткән әмергә буйсынырга, ягъни нинди генә әмер килмәсен Мөхәммәдтән без буйсынабыз. Чөнки ул әмер кемнән килде? Аллаһ тарафыннан килде беренчесе. Икенчесе, ул хәбәр иткән нәрсәләрне хак дип таныйбыз. Ягъни нинди генә сүз килмәсен пәйгамбәребездән, без аны хак дип таныйбыз. Бернинди шик или анда Алла сакласын теге шик тә һәм инкар итү дә булырга тиеш түгел. Чөнки без әйттек, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Коръәнне җиткерде безгә. Шулай үткән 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 хөтбәдә һәм Аллаһ субхана ва тааля әйтә, ул ди үз теләгәнне сөйләми ди. Без индергәнне генә әйтә ди. Икәү булды, хәзер өченчесе. Һәм Мөхәммәд алейхиссалату вассалам нәрсәкәйдән тыйды, без анадан тыелырга тиешбез. Ягъни ул тыйган әмер бер якта булырга тиеш, бер без бүтән якта булырга тиешбез. Әмерне үтибез, тыйганнан тыелабыз. Ул әйткән хәбәргә ышанабыз һәм дүртенчесе нәрсәкәй булып тора? Аллаһка Ул күрсәткәнчә генә гыйбадәт кылабыз. Ягъни ул безгә ничек күрсәтеп калдырды, шулай гына без гыйбадәт кылабыз. Менә шушы дүрт дүрт шарт, дүрт рукн булып тора инде. Э, ягъни үзебез уйлап чыгармыйча, яңалык кертмичә нәрсәки эшләмибез. Менә ничек килде, шулай эшлибез. Әгәр дә безнең бер гыйбадәтебездә шигебез бар икән, әй, шик, шик. Пока шушыңарга безнең исбатланган дәлилебез булмай, без ул гыйбадәтне кылмыйбыз. Ни өчен бу сүзне әйтәбез? Безнең мусульманнар арасында шундый күп менә нык таралды ул. Нык таралды. Әй, туганым, менә нинди генә мәҗлес булмасын, мәсәлән, менә даже менә иң күбесе җеназа үткәргәндә. Анда шундый әберләр үтәлә бит, Алла сакласын, безнең диндә булмаган әбере менә 70 процент. 70 процент менә ул, даже может артык тадыр. Әйтәсең, абый, монарга бит бу бит болай бит үтәлми дип. Әй, туганым, үтәгәннәр ата, ата әтиләр үтәгән бит инде дип үтиләр барыбер. Әмма кайда килгән ул? Кайда кайда язылган кеше анысы ки аны кайгыртмый. Кайгыртмый. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Инна Аллаһа мә'алләзина тақу валләзина хум мухсинун" ди. Хаклыкта, ди, Аллаһ ди кемнәр белә, ди? Мәгалләзина тәкау, тәкъва булучылар белә, ди, вәлләзина хум мухсинун. Һәм игелек, изгелек кылучылар белә, ди. Изгелек, игелек кылучылар белә, ди. Аллаһ субхана тәгалә бәйләде тәкъвалык белән һәм изгелек кылуны. Шулай бит инде. Беренчедән, тәкъвалык ул һәр булган бәхеткә нәтиҗә. Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Һәм менә шушы шәһадәттә дә, шәһадәт әйтелү дә нәрсәкәй, шәһадәт әйткән кеше дә теге ничек дип әйтәбез инде, өметләнеп йөрергә мөмкин. Менә мин шәһадәт әйттем, шулай бит инде. Аллаһка тиңдәш кылмыйм, мин җәннәттә булам. Һич шик, бернинди монда шик юк. Иншалла эләгә, эләгә. Чөнки әмма нәрсәкәй, Аллаһ субхана ва тааля безгә таква булырга куша Коръәни Кәримдә. Чөнки шәһадәт әйтү генә ул дөрес кешене диндә тота, әмма нәрсәкәй гөнаһлары булырга мөмкин һәм кеше шушы гөнаһларына җавап биреп бетмичә нәрсәкәй Аллаһның рәхмәтенә, җәннәтенә кермәс. Шуңа күрә кеше тәкъвада булырга тиеш. Һәм тәкъва булганнар турында Аллаһ субхана тәгалә күп җирдә Коръәни Кәримдә әйтә. Шулай ук менә шушы изгелек кылу да шушы тәкъвалыктан чыга. Кеше тәкъвалык булган, тәкъва булган саен Аллаһ субхана тәгалә анарга изгелекнең ишекләрен ача һәрвакыт. Ягъни аны нитә, направляй итә. Шуның турында монда монда Аль-Бухариның 2 6 6 меңенче йөздә 6 меңенче 502 нче хәдисендә әйтелә, Кудси хәдисендә нинди генә мин яраткан гамәлләрне эшләмәсә дә минем Раббым ди, миңа якынланырга ул ди фарыз ителгән әмерләр ди. Ягъни кол Аллаһ фарыз ителгән гамәлләр белән нәрсәкәй Аллаһ субхана ва тааля якынлаша. Һәм Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан гамәлләре шушы. Намаз булсын, зәкят булсын, ураза булсын, хаҗ булсын, шулай бит инде. Һәм ди, ул ди тырышыр ди миңа якынланырга ди, мин ди шушы фарыздан булган тыш нәфил, ягъни ничек дип, желательный, мубах булган желательный, нәфил дип әйтәбез татарча ничек перевести, желательный мәсә әберләр белән тагын мине якынландыра ди. Ягъни намаз безнең сөннәт намазлары бар, шулай бит инде. Шушы намазлар аша миңа якынлашыр ди тагын да. Хәтта мин аны яратканчы ди. Әмма мин аны яраткач ди, нәрсә була ди Аллаһ субхана тәгалә. Мин аның ишетүе булырмын, ди, һәм аның күрүе булырмын, ди, һәм ул тоткан кулы булырмын, ди, һәм ул йөргән аягы булырмын, ди. Карагыз әле, бу бит, бу бит. Ягъни, ишетү һәм күрүе дигән сүз монда нәрсәкәй, кеше Аллаһ субхана тәгалә яраткан әмерне генә һәм дөресне генә ишетер. Аллаһ субхана тәгалә саклар яман, яман ишетүдән. Без беләбез, бу дөньяда безнең кая гына карамасак, бөтен җирдә безнең нәрсәкәй яман сүз, яман, яман әмер ишетәбез. Шулай бит инде. Икенчедән, күрү. Күрү, ягъни шушы колы Аллаһ Субхана Тәгалә яраткан әмерне генә күрер. Хәрамнан тыелыр. Ягъни, потому что, чөнки колак белән Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, хаклыкта ди, ишет, ишетү һәм күрү нәрсәкәй соралачак ди кыямәт көнендә. Без аның бөтенебез соралачак. Һәм шушы таква булсак, Аллаһ Субхана Тәгалә нәрсәкәй безне андый әйбердән саклый. Аның кулы булырмын ди ул тоткан. Ягъни хәләл әбергә генә, хәләл әбергә генә тотынабыз һәм инде аяк, ягъни йөрегән нәрсәкәй Аллаһ аягына хәләл нәрсәкәй яхшы урынга барырбыз һәм яхшы эшне генә эшләрбез дигән сүз. Һәм шулай ук Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә, әгәр дә ул мине ди сораса ди, мин анарга ди обязательно, ягъни һичшиксез нәрсәкәй ярдәм итермен ди. Әгәр дә миннән ди саклау сорады, сораса ди, мин аны саклармын ди. Күрәсезме, монда нинди ни безгә ни булып тора. Без, потому что без үзебез бу дөньяда кеше, без беләбез, ул хаталы һәм беренчедән ул оныта торган зат һәм хаталы зат, һәрвакыт хаталы зат. Әмма инде Аллаһ субхана тәгалә кемне үзенең һидаяте, үзенең тауфигы белән алып бара, менә шул тауфик дигән әмер бар, ул Аллаһ субхана тәгалә үзен алып, менә колын алып бара, менә шунардан нәрсәки безгә әлбәттә зур, монда зур нигъмәт бу дөньяда юк, бу дөньяда юк. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ләкум бил Куръани ва нафаъни ва иякум би зикрил хаким астагфируху ва хуал газизул хаким ва хуал газизул гафур.